الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد Bugün 30-cı zor günahны алып китербез. Ул күрәзәчеләргә, багучыларга йөрү. Мусульман кешесе инде ул инанырга тиеш барлык киләчәкне дә, барлык гыйлемне дә Аллаһ Тәгалә генә белә. Бүтән беркем дә, бер кеше дә инде киләчәкне нәрсә буласын белми. Менә инде бу күрәзәчеләр, багучылар, алар инде киләчәкне беләбез дип, сине алда нәрсә көтәсен, төрле карта ачып монда, кәһвәшкә шине астында калган төрле изләреннән инде багалар, яки инде гомумән кешегә карап инде син шундый нәрсәләр көтәчәк дип инде киләчәкне сөйлиләр инде. Хәзерге көндә инде алар да стардылар инде. Хатын-кыз булса ак яклыгын бәйләп утыра, ират булса түбәтә килеп куеп инде, Коръән куеп инде, шушы дин белән эш итә дип инде шундый шарлатаннар да күбәйде, әмма ләкин алар барыбер шушы багучы, күрәзәче булып калды. Алар шулай киләчәкне сөйли, шулай инде үзләренчә җиннәре белән эш итә. Шуңа күрә нинди генә сыйфатта да булуына карамастан, әгәр дә ул шундый багучылык, күрәзәчелек белән шөгыльләнә икән, мондый кешегә инде якында барырга кирәкми. Һәм моңа барсак инде без бик зур гөнаһлы гамәл кылган булабыз. Хәтта әле гөнаһ кына түгел, Алла сакласын, имансызда калуың бар, чөнки әле алып китәбез, әгәр дә кеше ышана икән, гомумән инде шушы Коръәнгә, сөннәткә инде күфрлек кылган була. Ансын әле хәзер әйтербез. Шуңа күрә, әгәр дә бер кешене күрәбез икән, сиңа карапма, кулыңнан тотыпма инде, киләчәктә шулай булачак синең ди. Шундай авырты булачак, балаң уйланды, һәм башка төрле нәрсәләрне әйтә башлый икән, белегез инде бу шушы багучы яки күрәзәче. Түбәтәйлеме ул, яулыклымы ул, Коръәнме, шамаилеп кылганмы, ансына инде каралмый. Без карыйбыз гамәленә. Бу тышкы атрибутлар ул безнең өчен берни күрсәткеч булырга тиеш түгел. Без кешенең инде гамәленә карарга тиешбез. Менә бу яшерен гыйлемне, киләчәкне Аллаһ кына белә, һәм инде кайбер вакытта әйтәләр бит, менә бит ул дөресен сөйли бит ул. Менә миңа шулай дигәне булып чыкты бит, шулай булды бит дип. Алар кайбер вакытта дөресен дә әйтергә мөмкиннәр. Чөнки кайбер вакыт җиннәр инде, фәрештәләр инде бер-берсенә Аллаһның әмрен инде үтәгәндә, шушы кайбер хәбәрләрне ишетеп алырга мөмкиннәр. Һәм инде шушы аларның инде хезмәтчеләре, җиннәре дигән шайтаннары, шушы сихерчеләргә киреп хәбәр бирергә мөмкиннәр. Шундый кеше белән шундый хәл булачак, Аллаһ Тәгалә шундый фәрештәләренә әмер кушкан дип инде. Әмма ләкин бу йөз сүзенең берсенә дөрес булырга мөмкин. Шул дөреслектә әле ул Аллаһ Тәгалә шушы кешене сынап карар өчен. Ул минем шушы Коръән аятларына инанырмы икән, яки пәйгамбәремнең инде хәдисенә, яки инде шушы шарлатаннарның, шушы сихерчеләрнең, шушы күрәзәчеләрнең сүзләренә ышанырмы икән дип. Ул безнең иманыбызны имтихан кылыр өчен генә. Һәм алар күпчелек вакытта ялганлыйлар. Аларның дөрестлеге бик әз. Кайбер дөрестлеге туры килә, әмма ләкин инде бик әз. Һәм Аллаһ Тәгалә Коръәндә дә әйтә, Луқман сүрәсенең 34-нче аятында, һичбер кеше кайда үләчәген һәм иртәгә нәрсә эшләячәген белми ди. Аллаһ Тәгалә һәр нәрсәне белүче ди, һәм нәрсәдән дә хәбәрдардыр. Менә бу ачыктан ачык дәлил булып тора, нәрсәдә һичбер кеше ди, бер кеше дә кайда үләчәген һәм иртәгә инде нәрсә эшләячәген, аның белән нәрсә буласын, нәрсә күрәчәген беркем дә белми ди. Бары тик белә ди, нәрсә ди? Һәр нәрсәне белүче Аллаһ Тәгалә генә. Һәм инде бер кеше әйтә икән, шулай булачак, без инде ул кешегә ышанмаска тиешбез. Чөнки без Аллаһның аятына инде каршы килгән булабыз. Аллаһ Тәгалә һәрбер нәрсәне Аллаһ кына белә ди. Кайбер дөресен әйтсәләр дә алар ялганчылар. Һәм Аллаһ Тәгалә шулай Коръәндә әйтә, Исра сүрәсенең 36-нчы аятында: "Ва ла тaqfu ма лайса лака биһи илм" ди. Белемең булмаган нәрсәгә иярмә ди. Аллаһ Тәгалә биргән колагыңда, күзеңдә инде, шушы калбыңдә, буларның һәрберсендә дә кыямәт көнендә инде алар өчен сорау тотачаксың ди. Шуңа күрә, әгәр дә безнең берәр нәрсәдә инде гыйлемебез юк икән инде, без белмибез икән, без мондый нәрсәләргә ышанырга тиеш түгелбез инде. Һәм инде бигрәк тә инде менә бу шарлатаннарның, күрәзәчеләрнең инде сөйлиләр икән, без аларга ышанырга тиеш түгел. Ни өчен? Чөнки аларның сөйләүләре асылсыз, нигезсез. Алар каян алып шундый киләчәкне сөйлиләр.
Шуңа күрә менә булар асылда гыйлемсез сөйлиләр. Шуңа күрә инде гыйлемсез сөйләгәнгә күрә без аларга ышанырга, инанырга тиеш түгелбез. Ышанабыз икән, кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә сорашак бездән. Колак бирдең, күз бирдең. Синең ни дәлил белән аларга ярдың соң? Синең бит гыйлемең юк иде. Шуңа күрә менә бу кайбер фаразлаулар, кайбер шулай ул бөтенесе дә инде гөнаһлы гамәл. Чөнки Аллаһ Тәгалә әйтә: "Инна ба'даз-занн исмди". Хуҗрат сүрәсе 12-нче аятында дөреслектә кайбер фаразлар, менә бу уйланулар ул гөнаһлар. Менә ул күрәзәчеләрнең менә бу әйтүләре ул бөтенесе дә фаразлар. Менә бу төрле инде үзләренең уйланулары. Анда шушы карта ачыпма инде төрле шушы кәһвә чыртып инде шуның ниләрен карап ул бөтенесе фаразлау гына. Үзләренең уйларына таянып. Аллаһ Тәгалә нәрсә? Кайбер уйлаулар, кайбер фаразлар ул бит гөнаһлар инде. Һәм шулай әле тагын да безне дәлилләүче бар. Аллаһ Тәгалә генә инде шушы яшерен гыйлемне белә. Чөнки менә бу кемнең үләсен, кемнең инде бәхетле буласын, кемнең бәхетсез буласын, нинди бәла-каза кичерә, ул барысы да яшерен гыйлемнән санала. Һәм аны Аллаһ Тәгалә белүенә тагын бер дәлил китереп китәсе килә, тагын да иманны ныгытыр өчен, куәтләр өчен. Җин сүрәсенең 26-27 аятында Аллаһ Тәгалә әйтә: "Алимул гайби фала юзһиру алал гайбихи ахада илля ман иртада мир расул". Яшерен серләрне ди, шушы яшерен гыйлемне ди бары тик ул гына белә ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә генә белә ди. Һәм Аллаһ ди шушы яшерен серләрнең, яшерен гыйлемнең ди ачкычын бер кемгә дә бирми ди. Бу җиннәр дәйме, шушы сихерче күрәзәчеләр дә ди, аларның ди серләрен белми, аларга ачкычын да бирми ди. Һәм инде бары тик ди үзенә якын булган пәйгамбәреннән башка гына ди. Ягъни без беләбез, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлламгә кайбер инде яшерен гыйлемнәрне Аллаһ Тәгалә хәбәр итте. Шулайбы? Шушы Җибрил алейһиссәлам аша инде, фәрештә аша инде, киләчәктә шундый вакыйгалар булачак. Монысы инде кыямәт көне билгесе инде. Шушындый вакыйгадан соң инде кыямәт көне башланады дип, кайбер киләчәктә булачак әйберләрне хәбәр итте пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям. Әмма ләкин ул шушы хәдисләр, кутси хәдисләр аша инде. Шушы төпле дәлил аша. Һәм ул вахи аша инде. Һәм менә бу дәлил булып тора пәйгамбәребездән башка ди. Әмма ләкин пәйгамбәребез дә бөтен яшерен гыйлемне белмәде. Әмма ләкин Аллаһ Тәгалә хәбәр иткән микъдарда гына ул аны белде һәм ул үзенең хәдисләрендә инде безгә шуларны инде җиткерде. Һәм пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, бу безнең Муснад Имам Әхмәд җыентыгында килә торган хәдис: "Мен атa'arrafan أو كاهنا فصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم". Әгәр дә берәү ди, шушы багучыга инде, бер юраучан да яки күрәзәче янына барса ди, һәм аның әйткәненә ышана икән ди, чынлыкта ул Мөхәммәдкә индерелгәнгә ди, күфрлек кылган була ди. Ягъни пәйгамбәребезгә нәрсә инде? Куръан инде, һәм инде шушы хәдисләр. Чөнки хәдис ул шулай вахи. Куръанда вахи Аллаһтан тарафыннан ингән, хәдисләрдә ул вахи Аллаһ Тәгалә тарафыннан индерелгән. Әгәр дә кеше шушы күрәзәченең, багучының сүзенә ышана икән, дөрес әйтә бу дип инде, бөтен моның гамәле инде юкка чыга. Чөнки ул шушы Куръан әйтеп тора, ике аят китердек без, мөселманга инде гомумән бер аятта җитә, әмма ләкин әле без икене генә алдык һәм хәдисләр менә алачакбыз. Аллаһ Тәгалә ике җирдә әйттек. Яшерен гыйлемне Аллаһ Тәгалә генә бирә, белә дип, һәм инде бер кемгә дә белдерми дип, иллә дә пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллямгә генә инде. Һәм кемнең киләчәктә нәрсә булачагын, кайчан үләсен бер кем дә белми дип. Һәм без моңа инандык. Һәм инде кеше шушы багучыга барып шуңа ышана икән инде, ул инде нәрсә эшләгән була, шушы аятларга инде ышанмаган була. Шушы күрәзәчене, багучыны өстенрәк күрә, Аллаһ Тәгаләдән ул белә. Аллаһ Тәгалә шушы аятларны белмәгән булып килеп чыга инде. Шуңа күрә менә бу бик хәтәр, бик куркыныч. Чөнки кайбер ата ишетергә туры килә, кайбер инде мәчеткә йөргән, дин тоткан әхилләре дә, намаз әхилләре дә менә шундый кешегә барган имәле, шулай киләчәкне әйтте дип инде. Бу бик куркыныч нәрсә. Әгәр дә әле бардың икән, Аллаһ Тәгалә намазын кабул булмый. 40 көн буе ханың турында алачак бездә. Әмма ләкин барып ышанасың икән, Аллаһ Тәгалә сакласын инде, бөтен гамәлең инде юкка чыга. Һәм инде
Икенче хадистә килә инде, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Ман атагаррафан фасалаху ан шей фасаддақаху лам туқбал лаху салатан 40 йоман." ди. Әгәр дә берәү ди шушы күрәзәче багышыга бара ди, берәр нәрсә хакында сорый икән ди, ул кеше ди 40 көн һәм 40 көн буена ди намазы кабул булмас ди. Әгәр дә менә бу бара, берәр нәрсә турында сорый икән, хәтта әле ышанмаса да инде нәрсә ди? Ул вакытта инде 40 көн буе инде намазы кабулмый. Шуңа күрә кызык эзләп тә аның янына инде йөрергә ярамый. Иллә дә мәгәр инде рөхсәт итәләр, сорар өчен түгел, вагазлар өчен барасың икән, улаттан Аллаһка иман китер, бу эшеңне калдырды, әмма ләкин бер нәрсәсен тыңламыйсың, берни фараз да сорамыйсың. Дәгъват йөзеннән бу вакыттан гына кайбер галимнәр әйтәләр, теге ярый дип инде, әмма ләкин инде әгәр дә без инде гыйлем әһелләре юк икән, аның белән диалогка кирә алмыйбыз икән, һич шиксез бергә инде хәерлерәк андый кешедән ерак торырга инде бармаска. Алла сакласын, чөнки 40 көн буе инде намазыбыз кабул булмау ихтималы бар инде. Һәм шулай Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, Абу Дауд җыентында килә торган сахих хадисендә: "Ман иктабаса шу'бата минан нуҗум, иктабаса шу'бата минас сихр" диде. Әгәр дә берәү ди астрология гыйлемен өйрәнсә ди, шуны инде укыса, алса ди, ул кеше ди бераз гына сихр гыйлемен дә алган булыр ди. Безнең бар астрология, бар астрономия. Астрология ул шушы йолдызларга карап, теге гороскоплар белән инде кешенең киләчәген юрау, анда кеше шушы йолдызлар астында инде бәхетле буламы, бәхетсез буламы, шушы эше уңышлы буламы ди, шушы багучылык белән шөгыльләнү. Ансы астрология дип атала. Менә бу бер сихрның бер өлеше дигәндә. Бу катгый тыелган, шушы зур гөнаһлардан булып тора инде. Алла сакласын инде кешене имансыз да калдырган мөмкин. Астрономия ансы инде шушы йолдызларны өйрәнү, планеталарны өйрәнү, инде гомумән шушы галактика белән бәйле нәрсәләрне өйрәнү рөхсәт ителгән, монсы проблема юк, һәм моны өйрәнергә дә кирәк инде. Әмма ләкин менә бу астрология, шушы йолдызларга карап, менә бу гороскоплар уку шулаймы? Теге хәзер бит бик киң таралды ул менә гороскоплар, гәзитләрдә язалар, шулаймы журналларда, анда телевизорларда, интернетлардан күрсәтәләр, шушындый йолдыз астында тудың икән, синең инде парың шушындый йолдыз астында туды икән, сезнең йолдызлар чагыша, сез бәхетле гаилә буласыз дип инде. Әгәр дә кеше шуңа инана икән, ул инде шушы Аллаһның кушканнарына, шушы аятларына, хадисләренә инде ышанмаган кеше була. Шуңа күрә мусульман кешесенә кызык өчен дә менә бу гороскопларны инде укырга ярамый. Хәтта кызык өчен булса да ярамый карарга да инде. Шуңа күрә сакланырга кирәк менә бу гәзит журналлардан менә бу гороскопларны укырга, аларны карарга. Кайбер кешеләр бит тагып йөри монда шушы гороскопның теге ниләрен. Кемдер кысла юлында туган, шулаймы? Кемдер анда сарык юлында туган һәм башка төрле анда ниләре бар. Ул инде менә шушы йолдызлар белән, шушы астрология белән бәйләнгән, бу күрәзәчлек, багучылык, сихр белән бәйле нәрсәләр инде. Мусульман кешесе менә мондый шарлатанстводан, менә мондый җин юрадан, юк-бардан инде ерак булырга тиеш. Чөнки Аллаһыбызча менә бу хадисләргә, шушы аятларга каршы килгән була. Чөнки бернинди йолдызлар да бит Аллаһ Тәгалә астында. Аллаһ Тәгалә алар белән идарә итә. Һәм алар берни бәхетле дә әйтә алмый, бәхетсез дә әйтә алмый, кешенең дә үләчәген берничек тә инде йолдызларга карап әйтеп булмый. Ул бары тик Аллаһ Тәгалә астындагы әмер. Шуңа күрә инде һәрберебез дә инде Аллаһ Тәгаләнең астында йөрибез. Аллаһ Тәгалә инде күпме гомер биргән, шуның хәтле яшибез. Аллаһ Тәгалә язган булса бәхетле булабыз инде. Аллаһ Тәгалә генә эшебездә уңышлык бирә. Шуңа күрә мусульманның калбы инде һәр вакытта да Аллаһ белән генә бәйле булырга тиеш. Аллаһ Тәгаләдән генә сорарга, Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл кылырга, Аллаһ Тәгаләгә өмет итәргә инде. Һәм шуңа күрә менә мондый кешеләргә йөрүдән сак булырга кирәк. Һәм инде зур гөнаһ кына түгел, Алла сакласын име, кеше инде инана, ышана икән мондый кешеләргә имансыз да калуы бар. Күрә менә без дусларыбызга, якыннарыбызга, күршеләребезгә, туганнарыбызга, балаларыбызга, ныкларыбызга моны кичкенәдән инде аңлатырга, өйрәтергә тиешбез инде. Бу гороскоплар укыбыннан да шуларга багучыларга йөрмәсен дип, чөнки күп вакытта кеше намазга йөри, әмма Ибраһим бәла казага юлыга икән, ул йөгерә күрәзәчегә. Нәрсә өчен булды икән, кая китте икән дип, сихер кермәдеме икән дип инде. Әмма ләкин мусульман кешесе инде мондый адымнардан ерак булырга тиеш. Аллаһ Тәгаләдән сорап, Аллаһ Тәгаләдән инде саклауны гына сорарга тиеш. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә тәүфик хидаят бирсен, мондый кешеләргә йөрүдән безне имин кылсын иде инде, һәм хидаят тәүфик биреп, ул кушканнарын гына үтәп, ул тыелганнарыннан тыелып, ул риза булган, ул яраткан гамәлләргә кылып яшәргә насыйп әйләсен. Субханакаллаһи бихамдика, ашһаду ан ла илаха илля анта, ва астагфирука.